Икенче әдәби сабан туйы Саба районында булып узды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Әлеге чарада әдәби марафон һәм авылым гүзәллеге проектларының финалистлары, күпсанлы язучылар, шагыйрьләр катнашты. Әдәби сабан туйы быел 2нче тапкыр уздырыла. Беренче тапкыр кунакларны Арча районы кабул иткән. Әдәби сабан туйының максаты мөгаен китап сөйгән, китап яраткан, китап укыган кешеләрне бөтенесен бергә җыю, бергә дуслаштыру һәм татар китабының, татар әдәбиятының көчен дәрәҗәсен күрсәтү. Әдәби сабан туйының әләмен әдәби марафонда катнашып, иң югары үрләр яулаган катнашучылар күтәрде. Кулларыма китап алам да мин байлыгына. Шулай ук биредә мөхтәрәм кунаклар да бар иде. Әдәби сабан туена чакыру Минтимер Шәриповичның үз исеменә килгән иде әлбәттә. Ләкин аның эшләре күп булу сәбәпле ул менә безне җибәрде инде. Мин һәм Адымнар комплексының директоры Айдар Илдар улы Шәмсетдинов, сез аны күрдегез, аны утыра ул. Әдәбият сөюче балалар өчен шактый проектлар оештырыла. Шуларның берсе әдәби алан онлайн проекты. Төп максат туган телгә, әдәбиятка мәхәббәт тәрбияләү, катнашучыларның белемен тирәнәйтү. Нәни дусларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Әлеге чарада иң актив районнар исемлеге дә билгеле булды. Опас 3нче урын, Орча 2нче урын һәм Саба районы ничәнче ел рәттән беренчелекне бирми. Әдәби марафонда чит илләрдән һәм төбәкләрдән дә катнашучылар бар иде. Гырым-гадәтләрдән калышмыйча әдәби сабан туйы бирнә җыю белән башланып китте. Әдәби сабан туйында тагын бер истәлекле вакыйга. Өр-яңа радио, белем билингваль интернет радиосына старт бирелде. Әдәби сабан туена грант белән ярдәм иткән булса, тагын бер проект татар һәм рус телләрендә шитергән билингваль яшүсмерләр өчен Белем радиосы бүген старт алачак. Әлбәттә ул әле техник режимда эшләп китә. 1 сентябрьдән инде сез radio.bilim.ru адресы буенча интернет радионы тыңлый алырсыз. Менә без инде үзебезнең кнопка белән килдек. Менә бу кнопкага баскачтан безнең Белем радиосы эшләп китәчәк. Һәм интернетта инде сез техник режимда булса да безнең радионы тыңлый башлый аласыз. Инде әлеге кнопкага басарга бергә басып үзебезнең Белем радиосын республикабызның һәм гомумән бөтен дөньядагы яшәгән татарлар, безнең яшүсмерләр, яшьләр, алар да безнең радионы тыңлый алырлар дип ышанып калабыз. Аллага тапшырып, Дөнья серләре ачыла, Белем радиосы аша. Сабан туй уеннар белән дәвам итте. Кашык белән су ташу, капчык киеп йөгерү, шүлмәк вату. Кыскасы, барлык килгән кунаклар ял итте, уеннарда катнашты, рух язык белән баеді. Динә Нәҗметдинова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.